Рөхсәт итегез ин беренчедән мөфти хәзрәтебез исеменнән үк аның олы сәламнәрен сезгә җиткерергә, алар нәкъ шушы көннәрдә Мәккә җирлегендә Гарәфә тауларында безнең өчен дугаларын кылалар. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы дугаларын кабуллардан кылсын һәм алар исеменнән үк ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Динебездә ике төрле садака бар. Һәрберебез өйрәндек мәҗлисләрдә хәйр садакаларын таратырга, Мәскән ятимнәргә булышырга, мәчеткә кергәч садаканы салырга, һәм ул гади садака дип санала. Бар икенче төр садака, ул садакатул җария ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, кайсы бетми торган, ага торган садака. Ягъни җәмәгател муслимин, әгәр дә бу дөньяда без агачны утыртсак, берәр бина күтәрсәк, әлбәттә, әгәр дә мәчетне салсак, ничә еллар шушы мәчет халыкка хезмәт итә. Күпме кеше анда киреп дуга кылып, намазларын укый. Күпме кеше киреп анда әлифбәне өйрәнә. Күпме кеше киреп анда Куръанны укый башлый. Салган кешеләргә шу хәтле әҗр савабы барачак җәмәгать. Шу хәтле әҗр савабы барачак җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ Тәала разый булсын. Рәшид әфәнде сездән исән саулык, бәхет, бәрәкәт һәм шушы садакагыз бетми торган, ага торган, гел сезгә, сезнең гамәл дәфтәрләренә языла торган садакалардан булсын иде җәмәгател муслимин. Һәм җәмәгать, мәчет ул авылның йөрәге һәм шушы йөрәк даими рәвештә эшләсен иде. Чөнки мәчет ябылса, мәчеттә йозак торса, азаннар әйтелмәсә, кешедә шикерле йөрәге туктаса, кеше бу дөньядан китә. Раббыбыз Алла каршына баса. Шул йөрәгегез даими рәвештә эшләсен. Хәзрәтегезгә Алла Тәала сабырлыкларын, түземлекләрен биреп, шушы мәчеттә дәресләр дә булсын, шушы мәчеттә укуллар да барсын, шушы манарадан азаннар да ишетелсен. Шәһәрләрдә кайбер чакта азан ишеткәч, мәчетләргә жалоба бирәләр. Менә азан, балаларны уятасыз. Тан нәрсәдер Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә өйрәтеп калдырган азан ул эшкәрә ди. Азан ишетелгәч, шушы җирлектән шайтаннар кача ди. Шуңа күрә өйдә, әгәр дә балалар йокламаса, азанны ишеткәч тәрәзәләрен ачып, шушы азан тавышы да иләрегезгә кирип, иләрегездән шушы бөтен шайтаннарны куып, иләрегездә дә шушы эшкәрү булсын иде. Намазларын өйрәнегез, намазларын укыгыз, һәм менә бүген Гарәфә көне. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, иң хәерле төн ул Кадир кичәсе булса, иң хәерле көн ул Гарәфә көне ди. Бүген Аллаһ Тәала һәрбер дугаларын кабул итә. Аллаһ субханаһу ва тааля менә шушы изге мизгелдә һәрбер дугаларыбызны кабуллардан кылып, нинди изге теләкләр белән Рәшид әфәнде сез шушы мәчетләрне күтәрдегез, нинди теләкләр белән сезгә кардәшләребез ярдәм иткән, шушы теләкләрне Аллаһ Тәала кабул кылсын иде. Аллаһ унышларын, бәхет бәрәкәтләрен бирсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Көнчыгыш